Сәбәпләрен табасылар килде кабат-кабат. Уйлап карадым, шулай да миннән китүеңне әле һаман аңлый алмадым. Я нишләдем икән сөюемне йөрәгемдә килеш түзимме? Әллә инде сине аңламадым, әллә үземне? Я нишләдем икән сөюемне йөрәгемдә килеш түзимме? Әллә инде сине аңламадым, әллә үземне? Аңламадым китүеңне бердә сөюемне. Син бит беләсең, мин түзәрмен, бәлки түзә алырмын, син үзең ничек түзәрсең? Я нишләдем икән сөюемне йөрәгемдә килеш түзимме? Әллә инде сине аңламадым, әллә үземне? Я нишләдем икән сөюемне йөрәгемдә килеш түзимме? Әллә инде сине аңламадым, әллә үземне? Аңламадым синең китүеңне нигә җитек шушы хәлләргә? Ишекләр бикләнмәгән әле, кайтасылар килсә әгәр дә. Я нишләдем икән сөюемне йөрәгемдә килеш түзимме? Әллә инде сине аңламадым, әллә үземне? Я нишләдем икән сөюемне йөрәгемдә килеш түзимме? Әллә инде сине аңламадым, әллә үземне? Әллә инде сине аңламадым, әллә үземне?